сагышың, мин аңа табынып карыймын. Мин сине күкләрдән эзләдем, син җирдә янымда икәнсең. Саф сөю мәхәббәт күгендә, күгендә, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мин күзлим читләрдән, ятлардан, синдәй күз карашың, сагышың. Бер кемдә юк минем син берәү, эзләгән табышым, табышым. Мин сине күкләрдән эзләдем, син җирдә янымда икәнсең. Саф сөю мәхәббәт күгендә, күгендә, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мин сине гомерем буена, кайыннар юлыннан эзләдем. Саф сөю мәхәббәт шул юлга чыгар дип өмөтен өзмәдем. Мин сине күкләрдән эзләдем, син җирдә янымда икәнсең. Саф сөю мәхәббәт күгендә, күгендә, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мин сине күкләрдән эзләдем, син җирдә янымда икәнсең. Саф сөю мәхәббәт күгендә, күгендә, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мин сине күкләрдән эзләдем, син җирдә янымда икәнсең. Саф сөю мәхәббәт күгендә, күгендә, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Фәрештәм икәнсең, икәнсең. Фәрештәм икәнсең,